Традицион кыйммәтләр җәмгыятебезнең нигезе. Ул күп милләтле һәм күп конфессияле илебезнең бердәмлеген тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Бу хакта Татарстанның Фәннәр академиясендә узган фәнни-гамәли конференциясендә катнашкан һәр галим искәртте. Теманың дәвамы алдагы язмада. Россия төбәкләрендә этносоциаль һәм этномәдәни процессларны киләүнең уңай тәҗрибәсе дип аталган фәнни-гамәли конференция үзе дә традицион рәвештә үткәрелеп килә. Монысы 6-нчысы. Татарстанның бүгінгі һәм саяси, һәм иктисади, һәм социаль яклардан тәрәккыят итүе, шушы сәясәтнең, шушы өлкәдәге эшләрнең дөрес юнәлештә куелышы турында сөйләй. Һәм бүгенге конференцияда менә шушы федераль дәрәҗәдә, региональ дәрәҗәдә бик актуаль булган повесткага дип әйтик, көн тәртибенә бик уңышлы туры килә. Катнашучыларны сәламләп пленар утырышны башлап җибәргән Рифкат Миңнеханов фикеренчә, мондый зур чараларның нәкъ менә Татарстан Фәннәр академиясендә узуы да әһәмиятле. На уровне Российской Федерации занимаем второе место. Без Россия төбәкләре белән фәнни элемтәләрне ныгытуда бик актив эшлибез дип белдерде Татарстан Фәннәр академиясе президенты кереш чыгышында. Төп максат милли, этномәдәни һәм тел мәсьәләләрен хәл итү турында фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу. Экспертлар дәрәҗәсендә без шушы милләтләр арасында булган мөнәсәбәтләрне барлау, аларга экспертлар күзлегеннән карап бәя бирү һәм шушы мөнәсәбәтләрнең бүгенге шактый катлаулы дип әйтик инде, бу дөнья күләмендә дә һәм Россия киңлекләрендә дә катлаулы булган өлкәгә тиешле профессиональ дәрәҗәдә бәя бирү һәм инде хөкүмәтебезгә шушы юнәлештә дөрес карарлар кабул итү өчен үзебезнең тәкъдимнәрне җиткерү. Төрле төбәк галимнәренә үзара аралашып, тәҗрибә уртаклашып эшләү өчен әлеге фәнни чара зур этәргеч. Чөнки һәр галимнең үз тәҗрибәсе, үз алымнары, тикшеренү усуллары. Мөршидә Җиһан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.